тебе обращаем ключ. 14 яшьлек Данила хыялның ничек тиз чынга ашуын белә. Ты супер конкурсында катнашуы бер хыялы булса, үз фатирында яшәү икенчесе. Моңарчалар кичкенә иске авыл йортында яшәгән. Куаныштан егет татарча җырлап җибәрде. Спасибо огромное всем президенту нашему Рустаму Нургалиевичу Миханову за то, что поддерживал, даже выложил у себя на странице то, что мое выступление, то, что выступаю. Заны беләбез, кичкенәдән үк шулай үзе җырлап, әзрәк музыка белән, гармон белән уйнап үскән ятим булуына карамастан инде менә шундый программа булганда гына без инде бик шатбыз. Менә ул Минзәлә егетнең халыкара конкурстагы чыгышы. Федераль телеканал оештырган проектта ятим үсүче, әмма бик сәләтле балалар катнаша. Данилны финалга чыгу белән президент Рустам Миннеханов Инстаграмда кутлаган иде. Данил Новиков Минзәлә сәнгать мәктәбендә 4 ел белем ала. Было видно, что у него Монда килгәндә үк омтылышы, максатчан булуы күренде. Сәләтле дә, аның уңышка ирешүенә гаҗәпләнмим. Ә монысы Данилның сыйныфташлары. Ты супер конкурсында аның өчен җан атып торганнар. Мин Данила белән горурланам, ул бик матур җырлый һәм әйбәт кеше. Мы Данилу смотрели в «Ты супер» всем классом, очень его поддерживали. Данилны укытучылар да ярата, иҗади, ихлас булган өчен. Бик шаян, шук, җыр телле, сүз эзләп кесәгә керми ул. Татар җырларында бик яратып башкара. Менә Данила белем ала торган Минзәләнең беренче гомуми белем бирү мәктәбе. Аның яңа алынган фатирда моннан 100 метр ераклыкта гына. Һәм тагын шунысы игътибарга лаек. Данил музыка белән шөгыльләнә торган балалар иҗат йортында мәктәп белән янәшәлегенә урнашкан. Ягъни иҗатта яңа уңышларга ирешү өчен барда янәшәлегенә бар тик тырышып, шөгыльләнергә генә кирәк. Данила әбисе белән генә яши. Малайга 2 яшь чакта әнисе юл һәлакәтендә вафат булган. Әбисе дә музыка җыр ярата. Президент бүләк иткән музыка студиясе алырга яңа мөмкинлекләр ача. Огромное спасибо Рустаму Нургалиевичу за то, что он подарил ребенку вот такую музыкальную студию, благодаря которой он может сейчас вести профессиональные записи, продолжать свое творчество и развиваться дальше. Моя мечта вообще-то стать народным артистом России, как Игорь Яковлевич Крутой и Филипп Киркоров. Также помогать детям в жизни трудных ситуациях. Минзәлә районыннан Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.